Икенче өлешендә кайда төп фикер, төп сүзебез, әйдәгез бергәләшеп карыйбыз. Казан дәүләт мәдәният институты белгечләре зәй имамнарын халык алдында дөрес итеп чыгыш ясарга өйрәтә. Дәресләрне доцентлар, сәхнә сөйләме һәм дикторлык буенча мөгаллимнәр Илсөяр Шихапова белән Земфира Ибәтова алып бара. Махсус проект 2021 елда Татарстан президенты һәм татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов инициативасы буенча башланган иде. Бер ел элек уздырылган беренче дәресләрдә район башлыклары җитәкчеләрне халык алдында дөрес итеп тотарга чыгышлар ясау буенча практик күнегүләр үткәрделәр. Bir günlük ders ясыйлар, 4 сәгатьтән тора. Алар инде 4 еллык курсны Мәдәният институтында 4 сәгатькә сыйдырып безгә өйрәтергә бирергә тырышалар инде. Менә шуннан чыккан тәкъдим белән без бүген укыйбыз, катнашабыз. Дәресләргә Зәй районы мәхәлләсеннән 29 имам да килде. Практик күнегүләр тавыш кую, аны киләү, азан өчен матур дикция булдыруны үз эшенә ала. Белгечләр шулай ук имамнарны халык алдында дөрес итеп вәгазьләр сөйләргә дә өйрәттеләр. Бик күңел булды безнең. Бүген зәй имамнары шундый бердән гыйлемлеләр, без үзебез алардан сабак алырлык кешеләр, тырышып, кызыксынып, файдалы нәрсә икән, тагын да дәвамлы булсын иде, тагын очрашасы иде дигән теләкләр белән бик актив эшлиләр. 4 сәгатькә сузылган дәресләрдән зәй имамнары яңа кешеләр белән файдалы мәгълүмат туплап таралышты. Адилә Брханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.